Хәтта ки шундый заманалар булды, күчеш заманасы. Опера балет театрында зарплата түләргә акча юк. Отпускыга җибәрергә акча юк. Хәтерим әлегә кадәр Рафаэль Сабирович миннән нәкъ ай ярымга гына алда килде опера балет театрына, мине ул кабул итте. Һәм кабул иткәндә биргән менә беренче сорау шушы. Син җырлаудан башка тагын нәрсә эшли беләсең? Баянда уйный беләм. Менә шушы әйбер, ә нинди дәрәҗәдә уйныйсың син? Ә менә Рафаэль Сабирович без Хәйдәр белән Останкинога бардык. Менә ул минем турында мәгълүмат әйтә ала. Икенче көнне инде бу мине колач җәеп якырып алды. Менә шуннан соң гына 85-ләрдә мин яздырып, аннан мин популяр булдым. Менә Айдар Фәйзрахманов гастрольдән кайта. Хәзер менә шуның кадәр керемнәр алып кайтты. Театрга алып кайтам бит инде. Мин сезнең бөтенегезне дә отпускага җибәрә алам. Акча булды, Аллага шөкер, аның үзенә 100 тәңкә премия. Менә шул заманнар бар иде. Гомер узды, заманалар нитте. Мин 28 ел опера балет театрында эшләдем дә, рәхмәтемне әйттем дә, пенсиягә чыктым да, киттем. Ни өчен киттем? Чөнки ул вакытны әле пенсиягә чыкканда мин 3-4 җирдә эшлидер идем. Беренчесе опера театрысы, икенчесе үзем гастрольләрдә йөрим, өченчесе фольклор музыкасы дәүләт ансамблен җитәкли башлаган идем. Дүртенчесе телевидениедә җырлыйк әле тапшыруын алып барам. Бишенчесе Казан дәүләт педагогика университетында музыка факультетында кафедра җитәклим.